Исәнмесез, хөрмәтле милләттәшләребез. Узган ел Казанда балалар өчен, балалар катнашында тулы метражлы нәфис фильм дөнья күрде. Ул «Авторучка» дип атала. Бүген безнең студиябездә кунакта менә шушы фильмны балаларга төшерергә ярдәм иткән кешеләр. Ул «Авторучка» фильмының генераль продюсеры Илдар Саяхов һәм фильмның режиссеры Нәсир Юришбаев. Исәнмесез, хөрмәтле кунаклар. Исәнмесез. Хәерле көн, дуслар, милләттәшләр. «Авторучка» дигән менә бу фильм. Инде аны безнең теләгән тамашачыларыбыз интернет ашада карап танышалар. Без дә бүген кайбер үзекләрен биреп алырбыз, әйме? Каян барлыкка килде менә мондый идея, шушындый балалар өчен тулы метражлы нәфис фильм төшерү идеясы. Һәм әлбәттә, фильм төшерү хәзерге заманда ул бик катлаулы. Ул иң беренче чиратта акчага барып тоташа торган нәрсә. Ә инде менә гимназия кысаларында мондый фильм эшләү, ул мөгаен бик җиңел булмагандыр. Чынлап та проект бик кызыклы. Без бу идеяга инде 2 ел шамасы элек килеп бәйләндек дип әйтик. Хәзерге замана баласын ниндидер кызыклы мавыктыргыч проектлар белән җәлеп итү җиңел эш түгел. Әлбәттә. Бигрәк тә инде тәрбия юнәлешендәге эшләрне оештырганда. Балаларны кызыксындырырдай, аларга үтемле сүз, үтемле үрнәк булырдай эш төрләре турында без һәр даим уйланабыз. Нинди форма, нинди эштәлекле кызыклы проектлар тәкъдим итик микән балаларның тәрбиясен килештерер өчен, җитештерер өчен дип әйтик инде. Менә шушы уйланулар безне соңгы вакытларда укыту эшендә тренд булып килгән. Кинопедагогика юнәлеше белән кызыксынып китүебезгә бер тәргеш булды. Һәм кызыклы шушы юнәлеш буенча без эш башладык. Әйтергә кирәк, безнең гимназия 2017 елда ачылды. Һәм яңа проект, яңа мәктәп буларак инде замана стандартларына туры килерлек бүтән шартларда тудырылган. Төп уку белем бирү өчен булсынмы һәм өстәмә белем бирү өчен булсынмы һәм мәктәпне ачу кысаларында дип әйтик, без шул проектның планында ук тавыш яздыру студиясе, видео студияләр бар иде һәм алар мәктәп ачылу белән эшләп килделәр безнең. Һәм менә шушы студия базасында без шушы кинопедагогика юнәлешендә инде балалар кино мәктәбе эшләтеп җибәрдек. Аның өчен специалистлар тупладык махсус. Һәм инде балалар, ата-аналар катнашлыгында шушы башта түгәрәк булып эшләп киткән шушы юнәлеш киләчәктә инде зур бер мәктәпкә барып әверелде хәзер. Һәм аның менә чираттагы беренче ел планнарына безнең кертелгән шушы «Авторучка» исемле балалар өчен төшерелгән һәм балалар тарафыннан катнашлыгында төшерелгән нәфис фильм булды. Кызлар, сез мине Макстана дип уйламагыз инде. Минем әтигә Мәскәүдән яңа авторучка алып кайтканнар. Бираздан бөтен укучыларга да алып кайтачаклар. Нәмәли? Ярма карасаң. Әйберле бу. Ул бар? Юк. Мәриям, мусулматлыклар кешеләргә бирендә, кеше булынды. Күрше кына дим. Син нигә тагын әзерләнмәй килдең? Уят түгелме сиңа? Врач малай бит әле. Мәриям, ошылмай инде миңа. Безнең сыер бозаулады. Төнне буе шау-шу булды иде. Йоклап та булмады, ашап та. Бер дә әйтмәссең, сиңа карап. Мәриям, көлмә инде миннән. Килешми сиңа. Әйтәм бит, сыер бозаулады. Телисеңме? Мин сине сөт белән сыйлармын. Безнең үзебездә дә сыер бар. Сөт җитәрлек. Әнә бик теләсәң, капкабызны төзәт. Беләсең бит, без әни белән икәү генә яшибез. Мәриям, ярдәм итәм мин, күрерсең. Ватылган кыймагызны да төзәтермен. Ватылган тәрәзәгә пыяла да куермын.
Ярый, килештек. Кара әле, мин сиңа бүген математикадан булыша алам. Кер безгә кичкырын. Бүген сыерыгыз боза ала мастер дит бүтән. Ой, рәхмәт, Мария. Керәм, әлбәттә керәм. Шым, бул синең син. Ни өчен нәкъ менә авторучка? Ни өчен менә шушындый сценарийга тукталдыгыз? Кем тәкъдим итте бу сценарийны? Онсы турында дөресрәк һәм Насир әфәнде, тулырак режиссер буларак, Режиссер фильмның булса. режиссеры буларак, Рахмат. Шакырыгыз өчен бик зур рахмат. Хәерле көн, мөхтәрәм милләттәшләр. Беләсезме, бу кино ул эксперименталь. Хәзерге бүгенге шушы iPhone күтәреп йөрүче балалар белән 52 ел элек булган вакыйгалар турында кино төшереп була микән дигән уйлар бик борчыган безне. Бүгенге көн турында төшерик микән? Безнең балачак турында микән? Анда бит ветераннарга катнай булышу, анда төннәр буе атларда чабышу, колхозатларына утырып, ушаклар ягып, бәрәңгеләр өтүәйме? Беренче мәхәббәт дисеңме, пионер галстуктары, пионер значоклары турында. Шулар турында төшерүме? Яки без бик күп уйландык моның турында. Һәм шушы теманы сайлап алдык. Авторучка. Ул мәктәпкә дә бәйләнгән, ул балачакка да бәйләнгән, ул бүгенге көнгә дә бәйләнгән. Барысын да шагылдырыр өчен шушы авторучка темасы янәшәсендә без шушыны булгаттык, кайнаттык, пешердек. Һәм шушы безнең сценарий килеп чыкты. Мәктәп турында, һәм ул дөресен әйтәм, безнең үзебезне сагындырган балачак турында да. Шу ностальгия дип әйтәм инде. Авыл тормышы турында. 1969 елны барган татар авылындагы вакыйга турында. Насир әфәнде, менә сез әйтәсез, ул аңлашыла, сезнең балачакны сагындырган вакытлар 69 еллар, әйме? Ләкин менә 21 гасырда яшәгән, 2021 елда яшәгән балалар өчен менә ул чорга кайту, ничегрәк кабул итте балалар? Бу турында инде без хәзер теге яңа буын балалары, Z буын балалары, альфа буын балалары дип сөйләшәбез бит инде. Бу үзен мондай атамалар бирү никадәр аклый, никадәр акламый, монсы турында аерым сөйләшергә мөмкин. Әлбәттә, монда без ике максатны берләштереп һәм ике максатка да бик нәтиҗәле ирештек дип әйтергә мөмкин. Бер яктан безгә тәрбияви эштәлекле продукт әзерләү максат иде. Ягъни ул киноны караганнан соң тамашачыда гомум кешелек кыйммәтләре турында ниндидер мәгълүмат булсын, ул киноның эштәлегендә үзенә үрнәк итеп алырдай һәм вакыйгалар, һәм эш хәрәкәт, һәм мөнәсәбәтләр булсын дигән максат тора иде. Икенче яктан инде менә шушы максатны нинди формага төреп бирү. Без аны менә шу нәкъ кино форматына төрдек тә бирдек дип әйтик инде. Балалар өчен шушы процесс белән шөгыльләнү, аның бу кинопроектның башыннан ук башлап, сценарийсыннан башлап, шуннан соң бу сценарий буенча катнашучы рольләргә укучылар, артистлар сайлау, репетициялар, чыгып чит җирләргә чыгып төшерүләр, bütün кирәк-ярак техник чараларны үз өлкәбездә машиналарыбызга төяп дип әйтик инде. Киноплощадкаларда шунда кайнашулар, һәм булар барысы да заманча техника белән бәйле, менә шу заманча техника белән бәйле булган бер формат эше булгач, ул бүгенге көн баласы өчен бу яклап бик кызыклы булды. Һәм инде аның нәтиҗәсендә без бик матур иштәлекле кинода пәйда булды дип әйтик инде. Шулай без үзебезнең менә шу кинопедагогика, кино аша балаларны тәрбияләү, кино аша гына түгел, кино төшерү процессына үзләрен җәлеп итеп, үзләрен катнаштырып, шушы процесста аларны тәрбияләү дә булды монда бу эштә. Чөнки дөресен генә әйткәндә, мәсәлән, безнең төп рольгә билгеләнгән бала, укучы, ул шук кына малай иде. Аңа дәрес вакытларында да укытучыларның бәлки шелтәләре дә булгандыр, ләкин
безнең вот сценарий буенча нәкъ менә шундый шугырак характерлы кеше кирәк иде безгә, бала кирәк иде. Һәм ул шушы кинода, шушы кинокартина площадкаларда аның бабасы дип әйтик инде, Шаһинур абый белән аралашу дәврендә, хәтта аның ул үзгәрде. Ул тагын да җитдирәк укучыга әверелде. Үзенең эшен планлаштыра торган, сүз тыңлый торган бала булып тәрбияләнде шушы кино төшерү дәврендә. Һәм аның үзенә үзе ышанышы артты. Балалар арасында авторитеты да юк түгел хәзер дип әйтик инде бар. Инде без теге беренче премьераларда алар үзләренең имзалары белән автографлар тараттылар. Бу үзе бер алар өчен бер казаныш. Ягъни баланы шәхес буларак шулай җитештерү, заманча җитештерү формасы буларак бик отышлы проект дип исәпләргә кирәк инде бу безнең кино мәктәбе тирәсендәге бөтен шушы эшне. Кәрим, улым бар. Сыерны кара, сыерларга пешән сал, су эчер. Яме, куяныңны караннан соң тәкәкне онытма. Ярый. Әнисе дә больница шул. Операциясы әйбәт кенә уңышлы, Ходай кушып, тиздән терелеп тә чыгар. Әти, әни, бабай, гафу итегез мине. Мин сезнең йөзегезгә кызыгы китердем. Үзем дә аңламыйча. Кәрим, син әйтәм, ишетәсеңме? Бар, сыерны кара. Каракашы. Сиңа бүген нәрсә булды? Барклай! Менә бу балаларны барыбер 69-70 елларга кайтару өчен әлбәттә режиссерга күпмедер күләмдә эшләргә кирәк. Чөнки ул замандагы балалар характеры белән хәзерге заман балалар характеры, хәтта аларның күз карашы да икенче төрләйме? Менә ни дәрәҗәдә катлаулы булды бүгенге көн балаларын шул чорның балаларын характерын күрсәтү. Кино төшерү, авторша киносын төшерү бик җиңел булмады, әлбәттә. Бүгенге балаларны 52 ел булган вакыйгаларга күчереп карагыз әле. Шуңа күрә бирәм менә шул сорауны да. Җиңел булмады. Без алар белән бик күп эшләдек, бик күп репетициялар ясадык, аңлаттык. Башта алар үзләре дә ышанмадылар. Ничек шул вакытка кире кайтулары турында күзләрендә Ул шырны аңламаулары да бар бит әле. Шулай, алар бит кайсы бер саларны бәрәңгәшергә дә белми. Бер малага бәрәңгәшергә биргән, пычакны алды да булай иттере. Алар билмиләр дә бәрәңгә арчып үсмәгән. Ну бер байрак кешенең малае инде ул. Без аларны шушы кинога җәлеп итеп, аларда мәхәббәт тудырдык. Илья Искәндәрович дөрес әйтеп битте. Алар күзгә күренеп үзгәрделәр. Алар гына түгел, алар янындагы йөргән балалар да үзгәрделәр. Мәктәптә хәзер киноны карган барысы да әллә каян кычкырып үтәләр, исәнмесез дип. Ул гына да түгел, хәзер үзләре кино төшерә башладылар. Әтиәниләреннән telefonga akşa sırap sırıyorlar, kilip sırıyorlar. Ne de biz bir tane iPhone'a düşürdük. iPhone'a düşürdük? Ayı. Sonra mobilni telefonga düşürdük biz onu. Çünkü biz onu aldanık bilip düşürdük. Çünkü balalar festivallerinde katnaşırız deyip uylap düşürdük. Hem anın tağın bir yağı var. Mobilni şu kese telefonuna düşürülgen festivaller ayırmalar. Şunusunda da katnaşırız deyip düşürdük. Hem üçüncüden balalarını da öğretəsi keldi. Şuşunday kichkina kisa telefonu bilan нәрсә эшләп була икәнен öğretdik. Balalar үзләре төшерделәр, öğretdik, ничек эшләргә кирәк икәнен. Бәлки алардан bir zaman büyük rejissör Татар киносын үстерү өчен, татар киносын дәвам иттерү өчен менә профессионаллар бәлки нәкъ менә алар арасыннан үсеп чыгышалар бит нәрсә. Әлбәттә, Күп менә вакыт китте менә бу фильмны төшерү өчен. Без аны 20-нче елны шушы афәт алдына башлаган идек. Bir gün төшереп калдык.
мекен тапқыр шығып үлгердік біз. Әйе. Андан соң мына март азағында башланған еді. Ғұмумән аның өзінің іш планы бойынша бик ұзаққа созылмай тұрған сценарий еді ол. Ол апрельнең 2 атнасы, соңгы 2 атнасы һәм 9 майга кадәр барган шушы 3 атна вакытны ишен ала иде ул кино. Ләкин ул безнең 1 елдан артыкка сузылды. 20 елны біз шушы вакыйгалар шикләүләргә килеп эләктек тә, безнең планнарны шигерергә туры килде. Башлап, шуннан соң бераз тагын әзерлек һәм башка эшләргә бүленеп торып, соңыннан дәвам итәргә туры килде. Иң мөһиме ахырына кадәр барып җиттек. Әлбәттә, 20-нче елны инде, менә 21-нче елны без аны төгәлләп, зур презентациясын һәм премьерасын оештырдык. Илдар әфәнде, менә сез бит инде гомерегезне мәктәп тормышына, педагогикага, балалар тәрбияләүгә багышланган кеше бит, директор дәрәҗәсенә җиттегез. Инде мин сезнең эшчәнлегегезне шактый гына читтән күзәтеп булсам да беләм. Һәм сез бу фильмда үзегездә рольне башкарасыз. Уйныйсыз үзегездә, әйме? Менә укытучы кешегә, директор кешегә роль башкару, артист булу ничегрәк? Бер генә аермасы булды. Үзебез эшләгән эшнең, шушы һөнәри эшне без бу очракта камера алдында гына башкардык. Бүтән бер аермасы да булмады. Бүтән бер аермасы да. Анда инде теге кино фильмның стандартлары, таләпләре буенча кайбер нишкәлекләргә генә бәлки игътибар итәргә туры килде. Гомумән эшебезнең төп сценарий буенча бу геройның тормышы, аның сөйләгән сүзләре, эшләгән эше, ул безнең көндәлек эшләгән эшебез. Һәм эшләр идем. Бу яклап миңа Сугыш ветераны булды әле ул. Рольгә кирип, ниндидер мәшәкатьләр чигү кебек әйберләр булмады бу нәрсәдә. Без бик рәхәт ләнеп, чын күңелдән, теләк белән дип әйтик инде, катнаштык һәм балалар белән бергә булып, ата-аналар белән бергә булып, шушы проектны башкарып чыктык. Менә шундый хәлләр, Шаһинур абзый. Шундый хәлләр. Уйлап карыйбыз инде. Шулай инем, шулай. Аннан син үзең беләсең. Сугышта моннан да авыррак хәлләр була иде. Шаһинур абый. Монда хәлләр тагын да җитдирәк, ләкин төзәтә алмаслык түгел. Йөреп чыгарбыз дип уйлыйм. Тик беренче чиратта Кәрим моны үзе аңлап, ялгышын үзе төзәтергә тиеш. Аңлар ул. Без бер-бердә хатасы түгел. Ул булдырыр. Ышана мин аңа. Ярый, Шаһинур абый. Миңа кузгалырга вакыт. Икмәк чәең өчен зур рәхмәт. Сәламәт бул. Рәхмәт, Сәлим. Карт кешенең хәлен белгәнең өчен. Кергәлә бир шулай, сөйләргә сүз табылыр. Шулай. Аннан соң җиңү көне килеп җитә. Күрешергә насыйп итсен. Әйе, Шаһинур абый. Җиңү көне исәнлектә күрешергә язсын. Рәхмәт. Сезнең бит әле анда Миңгол абый да уйный. Менә Миңгол абыйны бу фильмга ничек тартылдыгыз?
Миңгол абый безнең мәктәптә былтыр без аның катнашлыгында, аның идеясы белән шулай ук халык ара сәнгать үзәге ачып җибәрдек. Ул аның төп дип әйтгәндә оештыру җитәкчеләреннән берсе. Миңгол абый безнең мәктәп балалары белән үзенең вокал юнәлеше буенча бездә эшләде. Шуңа күрә ул безнең кеше дип санала дип әйтгәндә, безнең мәктәп хезмәткәре буларак без бит инде шулай дип бу фильм турында сөйлибез. Бу фильмда катнашучы артистлар да, площадкада эшләүче башка хезмәткәрләр дә, барысы да үзебезнең укучылар, үзебезнең хезмәткәрләребез һәм үзебезнең ата-аналарыбыз дибез. Шул ягы белән, ягъни ул безнең мәктәп хезмәткәре, җыр укытучысы, җитәкче буларак бу фильмда да без аңа шулай роль тәкъдим иттек тә, ул бик риза булып катнашты һәм фильмыбызның әйтергә кирәк иң матур төп бизәге булып торгандыр. Бу моңа минем иманым камил. Менә ул бит әле бу сезнең бит инде шушындый зур беренче проект, әйме? Тулы метражлы фильм. Әлбәттә, теге ниндидер эшне башлаганда кемдер шикләнеп карый, кемдер инде нәрсә эшләп йөри булар дип сәерсенеп карый, әйме? Ләкин эшнең нәтиҗәсе шактый матур булып чыкты һәм ул уңышлы булып чыкты. Инде премьерлар булганнан соң, инде менә халыкка, укучыларга, гомумән мәктәптә булган барлык коллективка тәкъдим иткәннән соң, алар сезне ничегрәк кабул итә башлады? Әйтергә кирәк, чынлап та бу проект безнең беренче проект булганлыктан да күз курка, кул эшли дип йөрдек без. Чынлап та ыгы-зыгылы, мәшәкатьле чаклар әз булмады. Кичке төнгө сәгатьләргә кадәр Казан тирәсендәге районнарда карга батып, суга батып яз көннәрендә киноплощадкалар эзләү булсынмы дип әйтгәндә. Машинага төяләбез дә чыгып китәбез. Бүген бу районны карап кайтабыз. Бүген бу авылның бу җирләрен карап кайтабыз дип. Шуңа күрә, ләкин менә шушы үзебезнең максатыбызга тугры булып калу һәм бу идеяның чынлап та бик заманча һәм бигрәк тә балалар өчен кызыклы, мавыктыргыч булуы һәм анда инде балаларның чынлап ихлас күңелдән катнашып, кызыксынып йөрүләре безне бер мизгелгә дә үзебезнең фикеребездән кире кайтарырга сәбәпче булмады. Без ничек планлаштырганбыз, бернигә дә карамыйча, шушы ата-аналарның, балаларның ышанычларын, теләкләрен, көткәннәрен аклау максаты белән дә, тугры калу максаты белән дә шушы эшне башкардык. Финанс ярдәм каян алдыгыз? Финанс ярдәм монда дип әйтгәндә аның үзенең әлбәттә профессиональ кино буларак инде без аны сценарий буенча аркылыга буйга дип әйтгәндә санаган саннары бар әлбәттә. Ул бер төрле саннар. Мөмкинлек булганда инде без аны әлбәттә шулай булсын дип теләгән идек. Ләкин билгеле шартлар буенча инде алар барсы да булып бетмәде. Барсында акча ярдәмендә генә һәм эшләргә башкарып чыгу мөмкинлеге булмады дип әйтик. Шуңа күрә күп эшне без үз колыбыз белән эшләдек. Һәм ата-аналар ярдәме, бу реквизитлар эзләү булсын, костюмнар тегү булсын, әзерләү булсын. Монда Аллага шөкер безнең мәктәп базасы бу яктан бик җитеш, бай дип әйтергә мөмкин. Кызлар өчен технология кабинетлары бар, егетләр өчен технология кабинетлары бар. Һәм без реквизитларның күбесен кирәк-яракларны шул кабинетларда эшләделәр. Моның аерым бер безнең өчен бик кыйммәтле булган ягы нәкъ менә шушы. Сатып алган әйбер белән эшләү ул бер, ә баланың һәм үзебезнең кулыбыз белән эшләнгән шунда кайнашу кирәк-яракларны барыбыз да үзебез булдырып тәкъдим итү һәм шуларны кулланып эшләү, ул бөтенләй икенче тәэсир, кыйммәт казана нәтиҗәдә. Һәм бу ягы белән дә ул безнең яшь гимназиябызны, укытучыларыбызны, укучыларыбызны, ата-аналарны бик берләштерде шушы проект.
Чөнки монда киноплощадкада укытучы да шунда эшләде. Безнең техник хезмәткәрләр дә дип әйтгәндә роль башкаручылар да анда катнашты, инженер да, информатик та, ата-аналар да, укучылар да, барыбыз шушы киноплощадка барыбызны да безне тигезләде шушы артистлык дөньясы дип әйтгәндә. Һәм берләштерде, безгә көч дәрт өстәде, һәм киләчәктә дә Алла бирсә инде матур кинопроектлар белән дәвам итәргә дип планлаштырып йөрибез. Амин шулай булсын. Ләкин менә бу эшләнгән эш, ул бит инде кино төшерү шундый нәрсә, ул бик җиңел бирелә торган нәрсә түгел. Мен һәр эштә җиңел генә бирелми. Ләкин бу фильм инде хәзер ул ниндидер интернет челтәрләрендә генә йөреп, анда гына сакланырга тиешле бер түгел. Аны кем күбрәк күрә, кеше күбрәк күргән саен, ул кешеләрдә зур кызыксыну уята, ул таныту уята, әйбит, сезнең гимназиягызны да таныта, балаларның хезмәтен күрсәтә. Менә бу фильмны хәзер бәлки Казанның һәрбер мәктәбендә күрсәтү, бәлки республика күләмендә дә күрсәтү. Гомумән бу фильмны халыкка таныту өчен нинди эш башкарыла? Без аны шуны әйтергә кирәк. Безнең өчен бит нәрсә белән кызыклы, нәрсә белән хикмәтле, киношколаның, шушы кино мәктәбенең бер нәтиҗәсе буларак кино буларак кына карамадык. Бу эш безнең үзенең процессы белән бик кызыклы. Шуңа күрә без бу процесс турында айрым кино параллелен төшереп бардык. Фильм о фильме дигән. Беренче көннән башлап, кино мәктәбенең ачылышыннан ук башлап, без видео язмалар алып бардык. Бу проект безнең ничек башланды? Ничек планнар корылды, ничек эшләнелде дигән әйбер, чөнки бу үзе безнең өчен мәктәп булгач методик бер әсбаб дип әйтгәндә башкалар өчен. Һәм нәкъ менә шушы максатны, зур максатны күз алдында тотып эшләдек без бу параллель бу эшне. Киләчәктә дә башка мәктәпләрдә дә җәелдерү, кызыксындыру башка коллективларны да, башка мәктәп укучыларында. Һәм кинопедагогика юнәлешендә менә шушы кызыклы юнәлеш белән башкаларында мавыктырып, кызыктырып, киләчәктә бәлки конкурсларда оештыру, менә андый идеябыз да бар үзебезнең мәктәп базасында. Шушындый балалар куллары белән һәм мәктәп базаларында төшерелгән зур метражлы буламы, кыска метражлы фильмнар буламы, гомумән ниндидер кыска гына видеороликлар буламы, аларның фестивальләрен үткәрү. Бу эшне киң җәмәгатьчелеккә менә шулай җәелдерү чыгару. Ягъни без аны социаль челтәрләрдә бу эшнең барышында һәр вакыт комментарийлар биреп, бу эшне күрсәтә килдек дип әйтгәндә. Бу киноны безнең инде төшерелә башлаган көннән бирле киң җәмәгатьчелек хәбәрдар дип әйтгәндә безнең эш белән кызыксынган кешеләр. Bismillahirrahmanirrahim. 1, 2, 3. Хлопушка, иди сюда. Әрем! Мен құлағына ойланып тұрам. Тулысынча фильмны тагын кемнәр күрде? Әле аның безнең үзебезнең мәктәп кинозалында гына күрсәтә килдек моңарчы, чөнки инде без аны чынлап та зур метражлы фильм булгач, аңа прокатное удостоверение дип атала инде, шундый документта рөхсәт кагазы аласыбызда килә һәм шуны да теге авторлык хокукларын
теркисебез килә дип әйтик. Һәм фестивальләргә. Әле инде үзебезнең мөмкинлекләр һәм закон, норматив кагыйдәләр ни дәрәҗәдә кайда катнашырга мөмкинлек бирә, без бу фильм белән шулай катнашачакбыз. Инде бәлки кызыксыну булса чынлап та киң җәмәгатьчелек тарафыннан ул кинофильмны без киң җәмәгатьчелеккә, кинотеатрларда да кайдадыр шундый сорау булса дип әйтик, сораулар булса, без аны күрсәтергә әлбәттә һәм риза, һәм теләк тә шундый. Аны барсы да күрсеннәр иде, белсеннәр иде дип яшибез. Гомумән сезнең менә бу гимназиядә оештырылган мәктәпкә, шушы кино мәктәбе дип әйтик инде без аны бу очракта, ничәләп бала йөри? Ничә яшьлекләр күбрәк кызыксына? Бүгенге көндә бу мәктәп безнең шулай оешып килде. Аның әле инде хәзер бу киноны эшләгән дәврдә без күбрәк бу юнәлеш буенча ниндидер инде белеме булган, ниндидер күнекмәләре булган балаларны җыярга туры килде. Чөнки безгә зур кино белән эшне башлап җибәрдек дип әйтик. Беренче адымнан дип әйтик инде. Бик тиз арада кайнады эшләр, хәлләр. Монда шул киноплощадка безнең һәм түгәрәк безнең шушы дәресе дә шунда үткән кебек булды. Шул ук вакытта без инде параллельный кинода төшерә килдек кебек. Шуңа күрә әзерлекле булган урта сыйныфларда укучы 5-нче, 6-нчы, 7-нче сыйныф балалары, инде безнең фильмда катнашучылар күбрәк 4-нче класс балалары, инде киноплощадкада техник, оператор, режиссер, ут куючы, шуннан соң тавыш белән эшләүче укучылар, алар олырак, зуррак сыйныфлардагы булган укучылар килде инде бу эшне никадәр дәрәҗәдә күз алдына китергән, белгән укучылар, андый балалар булды, табылды чынлап та безнең. Инде бу киноны хәзер күреп, белеп, кызыксынып, әле бәлки башлап кына йөрүче, кызыксынган балалар да бар. Алар күбрәк бәлки башлангыч сыйныфлар укучылары, алар инде беренче адымнарын ясыйлар. Һәм шушы кино кружокка йөриләр. Бу киноны без 100ләп бала катнашлыгында эшләдек, шушы беренче фильмны. Шул балаларның күбесе актив рәвештә бүгенге көндә дә шушы юнәлеш буенча түгәрәкләрдә катнашалар, йөриләр. Инде аерым кинокружокка да йөрүче балалар әз түгел шулай ук. Менә теләге булса, сезнең фильмнар төшергәнегезне ишетеп, бүтән мәктәптә укучы балаларда теләге булса, мәсәлән, сезгә йөри алалармы? Яисә үзегезнең гимназиядәге? Юк, әлбәттә, без андай бикләнеп яшәмибез. Без ачык, теләге булган укучыларны да, ата-аналарны да рәхим итеп килегез дип чакырабыз, көтәбез һәм бергә шөгыльләнәбез. Андый шикләүләребез юк. Насир әфәнде, сез һәр вакытта да бит менә кино белән җинләнеп, фильмнар төшереп, сценарийлар язып, менә шулай итеп кайнашып яши торган кеше әйме. Менә бу мәктәптә балалар белән эшләгән шушы фильмнан соң мөгаен сездә дә ниндидер үзенә бер төрле канатлар барлыкка килгәндер. Киләчәккә менә балалар белән балалар кинофильмын татар телендә чыга торган балалар киносын үстерү өчен ниндидер идеяларыгыз бармы, юкмы? Уйлаганыгыз юкмы? Уйлыйм. Шуларны уйлап та шушы киноларны төшерә башладык инде, шушы проектларга килеп бәйләндек, ябештек димме. Балалар өчен балалар турында кинолар, татар балалары, безнең төрки балалар турында, алар өчен, алар белән бергә эшләү. Безнең анда кинолар юк дип әйтсәң дә була. Алар юк. Хәтта Россия күләмендә дә балалар кинолары хәзер юк. Бөтенесе атыш, батыш, үтерү, кан тегесе монсы. Битте шуның белән. Хәзерге көндә шундый борынгы безнең гореф-гадәтләр турында, безнең ата-бабаларыбыз калдырган безнең шушы мирасыбыз турында кинолар юк бит. Юк. Ничек балаларны тәрбияләргә без? Алардан нәрсә көтәбез? Нинди үрнәк күрсәтергә бит? Нинди үрнәк күрсәтәбез? Әлбәттә, шушы киноны төшергән дәвердә, беләсезме, шул кадәр балалар безне шул кадәр хөрмәт итә башладылар.
кино турында киноның икенче сериясын сорыйлар хәзер. Алар гына түгел, ата-аналар да, әйме? Кашан төшерәбез? Кашан мине дә алыгыз? Килеп тәнәфестәме, кайдамы? Хәтта 2нче класс балалар да килеп штаннан тарталар, безне дә кинога төшерегез дип ишеткәннәр, күргәннәр. Шул кадәр рәхәт күңелгә беләсезме? Әлбәттә, ул канатландыра. Илләр Искәндәрович белән без сөйләшәбез, гел-гәпләшәбез, ниндирәк юнәлештә барырга. Мин шуны аңладым. Бүгенге көндә барды монда гына түгел, Россия күләмендә генә дә түгел, дөньяда иң теләп караган кинолар гаилә белән дә, балалар өчен дә дип әйтәмме, маҗаралар. Маҗаралар. Үзе бетән безнең балаларга бүген алар маҗара яртылар. Әнә шушы маҗара турында Мавыктыргыч маҗара. Мавыктыргыч, мавыктыргыч. Алар өйрәнсеннәр дә анда, үзләре дә катнашсыннар һәм кызык табылсын. Хәзер шуның турында икенче сценарий язабыз, Алла бирсә. Менә ничек. Әйе. Олай булгач, хөрмәтле кунакларыбыз, мин инде сезгә уңышлар телим. Әлбәттә, менә сезнең эшегезне, сезнең шул кадәр үзегезнең башкарган эшегез турында мавыгып сөйлисез. Сез бу тапшыруда, бу фильм турында сөйләгәндә үзегездә күпмедер күләмдә балалар шикелле булып киттегез, әйме? Шул кадәр мавыгасыз. Менә шушы яратып, балалар белән бергәләп башкара торган эшегез ул гомерле булсын. Һәм әлбәттә, безнең татар балалары өчен татар телендә булган зәвыклы, матур, мавыктыргыч һәм маҗаралы фильмнар сезнең ярдәмегез белән әле ул алга таба да дөнья күрсен иде. Мин сезгә уңышлар теләп калам. Рәхмәт. Хөрмәтле милләттәшләребез, бүген Дөнья студиясендә кунакта Казанда балалар катнашында балалар өчен төшерелгән беренче тулыметражлы нәфис фильмның генераль продюсеры Илдар Саяхов иде һәм фильмның режиссеры Нәсүр Юришбаев иде. Әңгәмәне Энҗе Шәһидинова алып барды. Киләсе очрашуларга кадәр саулашабыз. Әйтер сүзләрем бар минем, бала чагым сиңа. Бигрәк тиз үтеп киттең, җәйге җилләр сыман. Хаталарым кичер инде зинһар, бала чагым. Һаман шулай искә алам, сине сагынам, сагынам. Ана теле бит ул. Ана онтырга ярамый. Зур. Hürmetli avdaşlar, çay bitti. Ha babay. Ha. Ha. Sizga mana bu barakay bo'lakni hazırladik. Şahinur abay, kutlayız sizni. Служу Советскому Союзу. Балакая, молодец. Gitti başım, gitti. Ташлап кетме, бала чагым. Ашыкмалы дустым, ашыкмалы. Күрсен сине, күрсен киләчәгем.